Шул турыдан аз гына 5-6 сүз сөйлим әле. Гадәтемчә аз гына җырлыйм әле, көйлим әле. Бик матур бер айлы кичтә бу авылның бер җегет киткән урманга утынга ялгызы бер ат җигеп. Тиз барып җиткән җегет эшкә тотынган баргач ук кисә башлаган утынны балта белән тук. Җәйге төннең гадәтенчә төн бераз салкын икән. Барча кушкырт йоклаган булганга урман тын икән. Шундый тын, яхшы һавада безнең утынчы исә алны, артны, уңны, сулны белмичә утын кисә. Балтасы кулда, җегет эштән бераз туктап тора. Тукта, шу, ямсыз тавышлы әллә нәрсә кычкыра. Сискәнеп безнең җегет катып кала аяк үрә. Аңламастан каршысында әллә нинди ят күрә. Нәрсә бу? Качкан җенме? Я үрәкме? Нәрсә бу? Катышарлык, бик килешсез әллә нинди нәрсә бу. Burnu kәккәкре бөгелгәндер тамам армак кеби. Төс түгел куллар, аяклар да ботак тармак кеби. Ялтырый ялт киләдер эчкә баткан күзләре, катышар күрсәң әгәр төннә түгел көндезләре. Яп-ялангач, нәп-нәзек, ләкин кеше төсле үзе. Урта бармак буйлыгы бар маңлаенда мөгезе. Кәкре түгелдер моның бармаклары бик төз-төзен. Тик килешсез, һәр бире дә ярты аршыннан озын. Бик озак торгач карашып күзне күзгә нык терәп, эндәшә батыр утынчы. Сиңа миннән ни кирәк? Бер дә шикләнмә, җегет син. Мин карак угры түгел. Юлда кисмимен, шулай да мин бик үк тугры түгел. Гадәтем, ялгыз кешеләрне кытыклап утырам. Мин әле күргәч сине шатланганымнан үкерәм. Тик кытыкларга яралгандыр минем бармакларым, булгалыйдыр, көлдереп адәм үтергән чакларым. Кил әле, син дә бераз бармакларыңны селкет. Я җегет, кишер, икән уйныйк бераз кити. Яхшы сүз дә юктыр, мин карышмый уйлыймын. Тик сине шартымга күнмәссең дип мин уйлыймын. Нәрсә шартың, сөйлә? Бичара адам шикеләм. Тик тиз үк уйныйкчы зинһар. Нәрсә кушсаң да күнәм. Сөйләйм шартымны сиңа, яхшы тыңлап тор. Әнә шунда бар ич, бик озын һәм бик юан бер бүрәнә. Мин дә көч ярдәм бирермен. Әйдә, иптәш, кузгалыйк. Шул агачны бергә ушбу арбага салыйк. Бүрәнәнең бер очында бар әчелгән ярыгы. Шул җиреннән нык кына син тот, и урман сарыгы. Бу киңәшкә Шүрәле дә күнде килмичә кире. Китте кушкан җиргә атлап адымын ире. Куйды илтеп авызына эчкән бүрәнәгә бармагын. Карыем, күрдең минде яшь җегетнең кармагын. Суккалыйдыр балта берлән кыстырылган чигә бу.
хәйләсене әкрен-әкрен китерәдер көйгә бу. Шүрәле тыккан кулын селкенмидер, кузгалмыйдыр, белми инсан хәйләсен, һич балтага күз салмыйдыр. Суккалый торгач ахырда, чи чыгып бушап китеп, Шүрәленең бармагы калды, кысылды шап итеп. Сизде эшне Шүрәле дә, кычкыра да, бакыра, сызлана һәм ярдәменә шүрәлеләр шакыра. Хәзер инде Шүрәле безнең җегеткә ялына, тәүбә итә, эшләреннән изгелеккә салына. Син бераз кызган мине, коткарчы, и адәм гөләм. Мондыйлары үзеңә, углыңа, нәселеңә тимәм. Башкалардан да тидермәм. Ул минем дустым диеп, аңар урманда йөрергә мин үзем куштым диеп. Бик авырта кулларым, дустым, җибәр, зинһар, җибәр. Шүрәлене рәнҗетүдән нәрсә бар сиңа, ни бар? Тибрәнә дә йолкына бичара аклыннан шаша. Шул арада яшь җегет өйгә китәргә маташа. Ат башыннан тоткан ул бу Шүрәлене белми дә. Ул моның фирятларын аслан колакка элми дә. Җегет, һич юк икәндер мәрхәмәт хиссен синең. Әйтче, зинһар, мәрхәмәтсез. Кем син? Исемең кем синең? Иртәгә килгәнче дуслар, дәндә җаным торса әгәр, шул фәлән атлы кеше кысты диярмен сатсалар. Әйтсәм әйтим, син белеп кал. Шин атым балтыр минем. Бу җегет абзаң булыр бу. Бик белеп тор син энем. Шүрәле фирят итәдер, аудан ычкынмак була, һәм дә ычкынгач җегеткә бер эш кылмак була. Кычкыра. Кысты! Харап итте явыз болтар мине! Үләм бит! Бу бәләдән кем килеп йолкыр мине? Иртәгесен Шүрәлеләр бу фәкыйрьне тиргиләр. Син җүләрсең, син котырган, син тилергәнсең диләр. Әйтәләр. Кычкырма син! Тиз яхшылык берлән тыел! Юләр! Кысканга былтыр кычкыралармы быел? Бабакай, ни өчен Шүрәле халкы синнән көлгән? Син бик игелек кенә теләдең. Мин аларны кичердем. Алар саташкан гына иде. Алар кешеләрчә фикер йөрттеләр. Шуңа да иң кирәген аңламадылар. Алайса, кешеләр безгә дошманнар? Юк, алар дошман түгел. Алар күршеләр. Кешеләр безнең кебек үк урман балалары. Урман аларны туендыра, саклый, аларга көч бирә. Урман безнең уртак йортыбыз. Кешеләр бу хакта оныттылар. Алайса, аларның исләренә төшерергә кирәк. Ничек? Алар бит бездән курка. Җирнең газиз балалары. Табигать ана сездән ярдәм көтә.